Сәлам достар, еш кына безнең сезнең белән очрашулар очраклы түгел, ә билгеле бер расписание буенча гамәлгә ашырыла. Тапшырубызның үз вакыты, көне, сәгате, минуты бар. Атна саен шул вакыт җиткәч, без сезнең телеэкраннарда пәйда булабыз. Ә очраклы, көтелмәгән, кызыклы очрашулар безнең тормышта нинди урын алып торасың? Әйдәгез безнең тормышны калдырып, җырчы артистларыбызның тормышына күчик. Бүгенге тема кызыклы очрашулар. Әйтегез әле, сез эссе дуэтының ничек оешканын беләсезме? Очраклы очрашу нәтиҗәсендә заманында Нияз Валиев Гөлнара Тимирҗанова төркемендә музыкант-гитарист булып чыгыш ясый башлый. Ә 1-2 елдан Айрат Ильясов очраклы рәвештә бер танышын очратып, Гөлнараның төркеменә җырчы егет кирәклеген белә дә, нәтиҗәдә шул төркемгә килеп кушыла. Тора-бара гастрольләрдә йөреп, Айрат Нияз белән дуслашып китеп, 2-3 елдан соң беренче уртак җырларын яздыралар. Аннары инде эссе исеме астында үз дуэтларын булдыралар. Бүген исә алар алтын барслы, күп кенә яшьләрнең яраткан дуэты эссе төркеме. Бүген алардан җыр премьерасы. Бер вакыт Уфада җырчы Вәсилә Фаттахова Зәркән салонына кереп үзенә берәр бүләк ясамакчы була. Кибеткә килеп керсә, ни күрсен? СССРның халык артисты София Ротару үзенә алтын бриллиантлы эшләнмәләр сайлый. Шунда алар аралашып китәләр һәм София ханым Вәсилә Фаттаховадан хәтта киңәш сорый. Карагыз әле, бу колье миңа килешәме дип. Бактың исә бу вакыйга София Ротаруның Башкортстан каласында гастрольләре барган вакытка туры килгән икән. Хит-парадка килгәндә җырчыбыз бүген клип премьерасы тәкъдим итәчәк. Һәм бу клипта рольләрдә Лейсан Гимаева, Осап Валиев һәм диджей Айваз. Бергәләп күзәтик.
Ләйсән Гимаеваның үзенә килгәндә мондый вакыйганы сөйләп узарга була. Атна элек хит-парадка кергән клибын Петербург каласында төшергәннән соң кайтырга дип аэропортка килдек. Карасам, Казанга дигән самолетны көтүчеләр арасында Михаил Боярскийның кызы Лиза Боярская да бар. Мин әйтәм, мондый хәл әллә ничә елга бер генә булырга мөмкин дип. Янына барып исәнләшеп, аның белән истәлеккә фотога төштек. Нәтиҗәдә без Казанга кайттык, Елизавета Камал театрында труппасы белән спектакль куйдык. Фото истәлек булып әле дә саклана. Яратам мин сине каршы алырга, урам буйлап янәшә барырга, кочагыңа кереп эреп калырга, ирдән синең янда уянырга, җылы синең янда гына. Сине минем көнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам, нигә димә сорау бирмә, белә бары күңел генә сине булганга сине яратам. Белә бары күңел генә, нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин бергә шәйләп алырга, бер үк җырны тыңлап юанырга, көнләштем дә сиздермичә калырга, синең янда башым югалтырга, син дә мине яратканнан. Сине минем көнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам, нигә димә сорау бирмә, белә бары күңел генә сине булганга сине яратам. Сине минем көнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә әгәр аңлатсам, нигә димә сорау бирмә, белә бары күңел генә сине булганга сине яратам. Белә бары күңел генә, нигә димә сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Җырчы Рада мәдәният һәм сәнгать университетына укырга керүен әле дә хәтерлим ди. Вокал буенча имтихан бирергә дип ишекне ачтым, анда комиссияда Салават Фатхетдинов үзе утыра. Шундый кырыс һәм бик җитди тоелды ул миңа ул вакытта. Аны күргәч хәтта каушап та калдым ди. Инде хәзерге вакытта 2нче курс студенты Рада. Димәк, ул көнде имтиханын уңышлы биреп чыккан. Рөхсәт фәлән сорап тормай, кердең дә йөрәгемә, насыйы суларын сиптең күңелем гөлләренә. Чәчәккә дип бөреләнгәч, каясың син югалдың, син булмагач аларга су, кем сибәр дип уйладым. Кердең дә син йөрәгемә, сөютен асалдың, шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Кердең дә син йөрәгемә, сөютен асалдың, шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Өмет тулы гөлләреңне калдырдың яп-ялгыз, мәхәббәт сөюгә сусап, суларыма гөлләр насап. Кердең дә син йөрәгемә, сөютен асалдың, шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Кердең
Узган елны Америкага сәяхәт кылган Ландыш Нигъмәтҗанова бер уңайдан кояшлы Лос-Анджелес шәһәренә дә юнәлгән. Ул шәһәрнең бөтен матурлыкларын караганнан соң, күп кенә Голливуд актерлары яши торган шәһәрчек Беверли Хиллзга да кирип чыккан. Данлыклы Роксбери урамында урнашкан Деми Мур, Дженнифер Лопес, Брюс Уиллис Мадоннаның яши торган виллаларын күреп киткән. Ә берсендә тиккә генә кабриолет руле артында узып баручы крепкий шикләвек Брюс Уиллисның үзен күрү бәхетенә дә ирешкән. Булса була бит ул бәхет дигән, ә? Яратулар булмый вакытлыча, шын мәхәббәт була бер генә. Синең хисләр булган вакытлыча, онта алмыйм сине мин генә. Шиталларга очты сөю кошым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кошым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Зәйнәп Фәргатдинова хатирәсе безне 97 елларга алып китәр. Ул көнне алар Мәскәүгә концерт куярга баралар. Иртәрәк килү сәбәпле Зөфәр Билалов белән бергәләшеп кибетләргә сәяхәткә чыгып китәләр. Шунда Арбат урамыннан атлаганда каршыларына гитар аскан Николай Расторгуев очрый. Бу биттеге атасыны җырлаучы әйдә автограф алабыз дип Зәйнәп ханым аның артыннан бырыла. Бары сөеклесе Зөфәр генә бер кая бармыйсың, үзе бездән автограф алсын дип җырчыны тотып кала. Мәскәү дигәннән апрель аенда Россия башкаласында Татар җыры фестивале узачак. 14 апрель көнне Крокус Сити холлга рәхим итегез. Күптән көтә идем сине күптән, күп елларга инде уралып, күңелемнең чәчкә аткан язы, җәйләрендә син бит булмадың. Алтын күзләр җиткәч, үз юлымнан әллә булмадым. Төннәр буе йоклый алмаганда, яннарымда син бит булмадың. Нигә килдең алтын күзләр җиткәч, үз юлымнан әллә булмадым. Берничә көннән Рәсәй күләм ватанны саклаучылар көнен билгеләп үтәчәкбез. Шул уңайдан, хөрмәтле гүзәл затлар, әгәр бу елны булса да сөйгән ярларыгызга носки галстук бүләк итәргә теләмәсәгез, кызлар солянкасына билет алыгыз. Чөнки 22 февраль көнне филармония сәхнәсендә Илмира Сөләйманова, Илмира Нагыймова, Лейсән Гимаева, Иркә, Илсия Бәдретдинова үзләренең иң шәп җырларын башкарачак. Бу концертта бүген хит-парадыбызда 9-нчы баскычта булучы Эльвира Хаматова да булачак.
башны алай булмай, тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белли. Бер-беребезне саклап, тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белли. Бер-беребезне Ялгышларны төзәтәсең хатаны булмый акыла. Башкаларны алдасаң да үзең генә булмый алыда. Ялгышларны төзәтәсең хатаны булмый акыла. Башкаларны алдасаң да үзең генә булмый алыда. Тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белли. Бер-беребезне саклап, тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белли. Бер-беребезне Моннан 15 еллар элек Илдар Әхмәтов үз авылында клуб янында афишага игътибар итә. Җырлый Рамил Миндияр. Көне килеп җиткәч концертка барырга йөргәндә әнисенең мичкә бәлеш салганын күрә. О, бүген бәлеш ашыйбыз икән дип әйтүгә әнисе: "Улым, бу җырчы абыйларыңа сезгә икенче юлы пешерермен" дип җавап бирә. Нинди хисләр белән Илдар концертны күзәткәндер белмим, ләкин бу вакыйганы ул әле һаман да онытмаган. Язлар белән мин кайтырмын диде, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Очрашуны, безнең очрашуны кичектерә. Кебек бураннар көтә-көтә, түземлегем бетте, көткәннәрнең хәлен кем аңлар. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Тормыш язмыш шундый кызык нәрсә, бер качан да белмәссең нинди бүләк сюрпризлар ясаячагын. 6 ел элек Айгөл исемле кыз Салават Фәтхетдиновның концертын тамаша кылырга бара. 6 ел эчендә нәрсә үзгәргән диярсез? Хәзер Айгөл ул инде Айгөл Рәхимова һәм укый ул Мәдәният университетында Салават Фәтхетдиновның эстрада бүлегендә. Һәм тиздән 24 февраль көнне Айгөл зур концерт составы белән Ульяновскага барачак. Аның белән бергә Раяз Фасихов, Илназ Бах, Иркә, Альбина Апанаева, Манир Рахмаев, Ленар Сейфиев, Эльмира Нагыймова, Ришат Фазли Әхмәтов, Гөлназ Сираева, Индива һәм Ринат Рахматуллин да булачак. Түзімсің сағыныларға, көллерге қалам инде. Ал яран, гүл яран, ялғыз қалу хайяман. Ал яраннар кебек мин сағыш утында янам. Ал
Başqa yalğızım qalıb Kilmiş ul köyün əsim Al yaran gül yaran Yalğız qalu hayyaman Al yaranlar kibik min Sağış utunda yanam Al yaran gül yaran Yalğız qalu hayyaman Al yaranlar kibik min Sağış utunda yanam Al yaranlar kibik min Sağış utunda yanam Al yaranlar kibik min Sağış utunda yanam Әйтегез әле, сіз 20 ел буе бір автографын саклый алыр идегезме? Менә Фирдус саклаган. Бір вакыт җәйкене берничә татар җырчысы стадионда чыгыш ясарга дип Фирдусның туган шәһәре Норлатка килә. 10 яшьлек малай да ул концертны башыннан ахырына кадәр тынды алмыйча бик нык тәэсирләнеп күзәтә. Ә инде тамашадан соң мәртәбәле җырчыларыбыз Хания Фәрхи һәм Асаф Валиевтан автографта алгач, дөньяның иң бәхетле кешесе була ул. Шул концерт һәм әлеге вакыйга минем тормышымда бик зур роль уйнады ди хәзер үзе популяр җырчыбыз Фирдус Тимаев. Алым дисәң аллар бар, эзим дисәң гелләр бар. Авырлыкны җиңәр өчен яры яны дуслар бар. Аллар күрдем алмадым, гелләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гелләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Тормышык баршыларсыз шатлыгы сирәк килә. Киңәш бирер дуслар миңа яшәрмә көч бирә. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Yazmış mine yandırdı da bızlar itip tundırdı. Biresin biri bitirgeç yalgız başımı kaldırdı. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Беренче бишлекне башлап, кабаттан Мәскәүгә барып кайтырбыз мөгаен. Күптән түгел Айрат Сафин Мәскәүдә бер телеканалда үткәрелүче кастингка бара. Һәм гримеркада Comedy Club тапшыруының барлык резидентларын диярлек күрә. Павел Воля, Тимур Бадрутдинов, Александр Рева һәм башкалар. Радик Яруллин студент чакта институтта укганда группадашлары белән музыкаль-вокаль квартет оештыралар. Һәм бер концертта президент каршында чыгыш ясарга туры килә буларга. Инде концерттан соң гримеркада утырган вакытта алар янына президент Владимир Владимирович кеп, "Молодцы егетләр, яхшы чыгыш ясадыгыз" дип мактап чыгып китә. Президент чыгып киткәч, әле берничә минут шок хәлендә идек ди Радик. Мәшәккате гел шатлыклы булсын иде һәр кемнең. Котмасы койгы ишеген бер кайшанда бер кемнең. Һәр агачның җимеше, кәргәннең үшәшәге. Һәр кемнең үз язмышы. Үткәнек киләчәге. Һәр агачның җимеше, кәргәннең үшәшәге. Һәр кемнең үз язмышы. Үткәнек киләчәге. Ağaçlarının җимешләре булсын һәр чак тәмлеләр. Гөл чәчәкләренә карап суклансыннар кешеләр. Һәр агачның җимеше бергә җырлый. Һәр агачның җимеше, кәргәннең
Язмышы какмасын кайгы ишеген дә беркемнең агачларның җимешләре булсын һәр чак тәмлеләр гөл чәчәкләреңә карап сыклансыннар кешеләр. Инде алдагы дуэтыбызның да йолдызлы очрашу тарихы шулай ук кызык булыр дип уйлыйм. 2 ел элек Фәрит Файзрахмановны бер кичәдә чыгыш ясарга чакыралар. Шул кичәдә Рәфинә дә була. Иң кызыгы шунда ки, алдан планлаштырылган сценарий буенча, кунаклар алдында Фәрит итальян җырчысы Пуппо белән русча дуэт башкаралар. Шаяртып бер-берсен Пуппо, Фәритто дип игълан да итәләр хәтта. Алар артыннан сәхнәгә Рәфинә белән итальян җырчысы Ингрид та күтәрелә. Һәм шулай ук тамашачыга матур дуэт бүләк итәләр. Бу йолдызлы мизгелләр фото һәм видео файлларда саклана ди Фәрит һәм Рәфинә. Бүген аларның уртак дуэтлары 4нче баскычта. Карлыгачлар сөенәдер, очырганда балаларын. Белмим нигә әрни бүген, балчык якан яраларын. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Карап торам язлар сайын, карлыгачлы уяларга. Сагышларым уелгандыр, ялгыз яшәр кыяларга. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм булга, мин ирекле аңла. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм булга, мин ирекле аңла. Беренче эшлекне ачып җибәрүче Раяз барыбызны да Сандугач кирде күңелгә фестиваленең беренче оештырылган елына алып кайтыр. Шунда ул тормышында беренче тапкыр җырчылар Гөлдания Хайруллина һәм Зөфәр Хәрединовны күреп бик нык тәэсирләнгән. Нәтиҗәдә жюри рәисе Зөфәр абый Раязга чыгышы өчен өмет призы тапшыра, алдагы елга тагын бер килсен дип. Ләкин Раяз анда бара алмый кала. Ә бу хәлне Зөфәр Хәрединов үзе дә хәтерли икән. Язмыш җилләренә сине ярып, китеп бардым, борылып карамый, онтылмаслык булып тоелсаң да. Вакыт икән барысында валый, көзләр җәйләр үтте синсез генә, инде кышлар, язлар килерләр. Вакыт ава икән үткәннәргә, башка ярга тартыла күңелләр. Күзләр җәйләр үтте синсез генә, инде кышлар, язлар килерләр. Вакыт ава икән үткәннәргә, башка ярга тартыла күңелләр. Язмышларны төзәтергә авыр, үткәннәр кире кайтмыйлар. Дөнья бит ул мәңге хәрәкәттә, суларда бит кире акмыйлар. Күзләр җәйләр үтте синсез генә, инде кышлар, язлар килерләр. Вакыт ава икән үткәннәргә, башка ярга тартыла күңелләр. Күзләр җәйләр үтте синсез генә, инде кышлар, язлар килерләр. Вакыт ава икән үткәннәргә, башка ярга тартыла күңелләр.
6 яшында Ижминвода шифаханәсендә әнисе янында эштә булучы Эльмира Салават Фәтхетдиновны күрә. Кечкенә генә пси баласын сыйпап утыра идем, яныма бер абый килде дә, "Мурзигың матур" дип аны сыйпап китте. Аннары миңа әйттеләр, "Таныдыңмы? Бу Салават абыең бит." Салават үзе ул кызчыкны һәм пси баласын хәтерли микән? Ә Эльмираны сез тиздән 6 март көнне Яшел Үзән шәһәрендә Горький исемендәге концерт залында узачак солянкада күрә алачаксыз. Һәм әлбәттә инде безнең хит-парадта да. Сине күргән көннән күңелемдә рәхмәт яши бөтен дөньяга. Ялыктырмый озын кара төннәр, сызлап туган һәрбер көн яңа. Энҗе кар бер теге булыр идем, иреннәргә синең кулларга. Чәчәкләрне хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Энҗе кар бер теге булыр идем, иреннәргә синең кулларга. Чәчәкләрне хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Битләреңнән сыйпап үткән җилгә, кызгамын әй җил булырга. Адашканда якты йолдыз булып, юл күрсәтеп янып торырга. Энҗе кар бер теге булыр идем, иреннәргә синең кулларга. Чәчәкләрне хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Инде бүген хит-парадыбыз лидеры Ришатның да кызыклы очрашу тарихын бәян итсәк, эш тә тәмамланыр иде. 2002 елда үз туган ягында үткәрелгән җыр фестивалендә катнашып, гран-при алып, илебезнең иң төп Кремль чыршысына юллама белән бүләкләнә Ришат. Шунда ул беренче тапкыр президентыбыз Владимир Путинны хатыны Людмиланы да күрә. Шунсы кызганыч, аның алдында татарча җырлап булмады ди ул. Җырлаячак Ришат егетләр солянкасында 7 март көнне филармониядә. Тагын килде язылар, мине соң кем назлар, моң суланып көткән шагымда. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет түзәр. Син кайтмасаң иркәм яныма. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет түзәр. Син кайтмасаң иркәм яныма. Китәп казлар, күптә түгел азлар, жыл якта алар кышларлар. Тагын китәп казлар, күптә түгел азлар, жыл якта алар кышларлар. Күз яшемә манып, хатларымны алып, сәлам әйтте кеше кышкайлар. Күз яшемә манып, хатларымны алып, сәлам әйтте кеше кышкайлар. Кайчы яныма, ара якын түгел, сине көтә күңел. Кайчы иркәм, кайчы яныма. Шулай итеп, дуслар, бүгенге хит-парад тәмам. Шуны белегез, бер кемдә икенче кеше тормышына очраклы рәвештә килми. Димәк, бу кемгәдер кирәк булган. Һәм без, дуслар, сезгә рәхмәт әйтәбез. Безнең тормышта сезнең кебек тамашачылар булуына. Алла бирсә, очрашырбыз. Сау булыгыз.